Кешенең язмышы тел белән бәйле. Күп тел белүчене полиглот дип атыйлар. Хәзерге көндә дөньяда 5000-нән артык телдә сөйләшәләр икән. 19 төрле тел иң киң таралганы. Безнең татар телебез төрки телләрнең берсе булып тора. Һәр кем өчен иң кадерлесе ана теле. Үз туган телебездә аралашып, кадерле кешеләргә изге теләкләр теләп, татар телендә хатлар язышырга чакырабыз сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Мәйдан телеканалында түгәрәк бәхет тапшыруының вакыты җитте. Мин Зөлфия Шәмсуарова, якты матур теләкләремне теләп, сезне кайнар сәламлим. Май бәйрәме һәр вакыт күңелләрдә өмет уята. Яз килүгә шатланып купшыланган табигатьне күреп, сөенечле тойгылар барлыкка килә. Бу бәйрәм дөньядагы укытучыларны, табибларны, төзүчеләрне, игенчеләрне һәм башка бик күп төрле һөнәр ияләрен берләштерә. Барыбыз өчен дә май бәйрәме яңарыш, яхшылыкка өмет булып торсын. Хезмәт төбе хәзинә ди татар халык мәкале. Мәйдан телеканалының барлык иҗат төркеме бәйрәм белән котлый барыгызны да. Бик матур хатлар килеп иреште безнең редакциябезгә. Хатым туган авылымда яшәүче зур хөрмәткә лаек кешеләр турында. Кайбыч районы Олы Урсак авылында гомер кичерүче авылдашыбыз Зәйнуллин Фарис Сынгатулла улына 28 апрель көнне 70 яшь тулды. Аларның гаиләсе гомергә тирә юньдә тырышлыгы, эш сөючәнлеге белән аерылып торды. Әтиләре Сынгатулла абый авылның белемле, әдәпле мулласы булса, әниләре Галимә апа шаялыгы, үткенлеге, чибәрлеге белән истә калган. Бик дини остабикә иде. Фарис абый шая, җитез булып үскәнгәдер, 1966 елда 8 классны тәмамлау белән Казанга авыл хуҗалыгы һөнәри училищесына укырга китә һәм киң профильле механизатор һөнәрен үзләштереп кайта. Читтән торып авыл хуҗалыгы институтын да тәмамларга өлгерә. Шулай итеп колхозның баш агрономы булып эшли башлый. Гаиләдә төпчек бала булгач, олы яшьтәге әти-әниләрен карап, төп йортта хуҗа булып кала. Авылыбызның уңган, сөйкемле кызы Назирә апа белән тормыш кырып җибәрәләр. Үзләре кебек тырыш, эш сөючән, эш ир бала үстерәләр. Тик тормыш сикәлтәсез генә бармый, 33 яшендә олы уллары Фәнис мәрхүм була. Изге Рамазан аенда искә алуыбыз рухын шат кылса иде. Ул елларда Фарис абый авылдашларының, район җитәкчеләренең ихтирамын казанып, күп кенә җаваплы урыннарда эшләде. Хәтта колхоз рәисе, авыл совет рәисе вазифаларын да тугры башкарды. Инде юбилярыбыз лаеклы ялда, ул авылда беренчеләрдән булып үзенең крестьян-фермер хуҗалыгын җәелдерде. Терлекчелектә, кырчылыкта, умартачылыкта катлаулы эш алып бара. Чын мөселман буларак, ислам диненең барлык кагыйдәләрен үтәргә тырыша, 5 вакыт намаз, ураза тотып, корбан хәтта 2018 елда Хәлел җифете Назирә апа уллары туганнан-туган энекәшләре белән бергәләшеп Сауд Гарәбстанында Мәккә һәм Мәдинәдә хаҗ кылып та кайттылар. Туганнары белән яхшы мөгамәләдә, тыгыз элемтәдә бу хат юлларындагы байтак мәгълүмат абыйсы Мин Хәйдәр абыйдан алынды. Туган йортларыбызның ишекләре игелекле кешеләр өчен һәрчак ачык. Фарис абыегыз киң күңелле кеше диде ул. Әле шулай озак еллар авылыбызның күрке, тирә юньдәгеләргә үрнәк булып яшәсәгез иде Фарис абый. Олуг юбилейгыз белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Ихтирам белән Казаннан авылдашыгыз Рузалия гаиләсе һәм Мәскәү шәһәреннән Фирая гаиләсе. Котлауларга абыегыз Хәйдәр абый белән Әлфия апа, Аманулла абый белән Хәмдия апа да кушыла. Хөрмәтле Фарис Сынгатулла улы, Мәйдан телеканалында чын күңелдән тәбриклибез бүген сезне. Бәйрәм бүләге булып, чираттагы җыр сезнең гаиләгез өчен яңгырый. Дұғам оқып yol башласам, ызын юлым хәйерле. Фәрештәләр яклап йөртсен, юлга чыккан һәр кемне. Дұғалы юл җиңел була, Ышып үтәм
baraсын, Yerip yaktı yollarında, Kile bәхет табасın. Dığalı yol, sakla bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yolda emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Dığalı yol izge bola, tapşırsam Allah'ıma. Işanan meni taşlamışa, yol boyu barasına. Yollarında hiç güneden ışramaslar kiriteler. Dığalı yollar meni dilegime iriteler. Dığalı yol, sakla bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yola emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Bir de Bismillah. Dığam kabul etüşümde, yola emin yırtışımda. Rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah, rahmetli bir Allah. Сөйкле әбиләренә багышлап язганнар чираттагы тәбрикләү хатын. 1 май көнне Алабуга шәһәрендә яшәүче кадерле әбиебез Фәйзуллина Рәшидә Муллахмәт кызының олуг юбилее. 90 яшь тулган көне. Яраткан әбиебез, без сине чын күңелдән әлеге күркәм бәйрәмең белән тәбриклибез. Кадерле әби, без синең белән шиксез горурланабыз. Сугыш елларында үскән бала булганга, сезнең буынга килгән авырлыкларны җиңеп чыга алуыгыз өчен шиксез рәхмәтлебез. 5 яшеңнән үк әти-әнисез калып, дөньяның бөтен авырлыгын үз җилкәңдә татып үскәнсең. Хуҗалыктагы, кырлардагы эшләр генә түгел, хәтта урман кисү эшенә дә чыгып китәргә туры килгән сиңа. Тормышыңда булган авырлыкларга бирешмичә яшәргә тырышуың безне бик сөендерә. Син һәр вакыт ачык йөзле, аралашучан кеше. Безне якты йөз белән мунчалар ягып, чәйләр әзерләп каршылап, булдыралганча тәрбияләргә тырышып яшәүең өчен Аллаһы Тәгалә озын матур гомер бирсен иде үзеңә. Ходай биргән гомереңне тынычлык белән яшәргә язсын. Әбиебез, сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Сөекле әбиебез, сиңа тән сихәтлеге, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсеннәр. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Киленең Рәйсә, оныкларың Лиана белән Руслан, оныкчыкларың Эмиль белән Ринель, барча туганнарың, күрше-күләннәрең сәламәтлек теләп тәбриклиләр. Фәйзуллина Рәшидә Муллахмәт кызын чын йөрәктән без дә тәбриклибез. Туганнарыгыз сезнең хөрмәткә сайлаган җырны тыңларга тәкъдим итәбез.
Çeşler gider bugün oksinin Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ok yağlıklı eniyim benim Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ok yağlıklı eniyim O günlerin belki az bulgandır Altın şul indi sağlığın Kara kaygılarını görsen de sen Bırakmadın erken yollarını O gözlerini Çeşler gider bugün oksinin Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ak yağlıklı eniyim benim Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ak yağlıklı Ak gözlerini Şeşler gider bugün oksinin Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ok yağlıklı eniyim benim Güngör kugümdagi yaktı kıyaş Ok yağlıklı eniyim benim Бүгінгі қонағыбыз Татарстанның популяр эстрада жыршысы. Инде клиплары белән дә халыкка танылган гүзәл, сөйкемле затларыбызның берсе Алинә Сафиуллина. Сезне кайнар сәламлыйбыз, Алинә. Исәнме, Зөлфия? 21 апрельдә туган көнегезне уздыргансыз. Әйе. Туган көн бит инде ул менә шулай зурлап уздыра торган бәйрәм. Ә менә нәкъ менә сезгә генә хас булганча берәр ысулы бармы аның уздыруның, шул бәйрәмнең? Туган көн, беләсеңме? Элегрәк мин, мәсәлән, бер көн уздырадырым дуслар белән, икенче көнне уздырадырым әнти-әниләр белән инде. Һәрберсе белән аерым инде. Бу 2 елда минем беренчесе карантинга эләкте үткән ел. Без аны авылда өйдә уздырдык инде, бәлешләр пешереп уздырдык. Минем улым бик кадерле булган. Бик кадерле булды. Шундый җылы атмосфера. Минем улым инде теге ияләшмәгән. Минем улым туган көндә обязательно аниматор килергә дип тиеш дип саный инде ул. Һәм тортта теге шәмнәр сүндерергә тиеш дип саный. Үткән ел без шулай бәлеш пешердек тә, торт юк бит инде. Торт алып та тормадык дигәндәй. Акоя нейди шәмнәрне кашан сүндерәбез ди инде Нариман. Шуннан соң табырга туры килде авылда шундый зур шәм. Теге ут сүнгәндә алалар бит әле авылда.
Шул шәмне утыртып куеп, бәлеш өстенә шул шәмне сүндердек. Шунда бәйрәм оештырдык үзебезгә. Искиткеч. Инде быел минем туган көн уразага туры килде. Аш уздырдым. Минем өйгә дә аш уздырасым бар иде. Туган көндә дә икесен бергә туганнарны җыеп уздырдым иде. Әтиәниләрне туганнарны җыеп. Бик зур изге бәйрәм булып чыккан Бик иде. җылы, шундый рәхәт иттереп утырдык. Бик ошады. Instagram битегездә блогер булырга өйрәнәм дип язып куйгансыз. Блогер булу максатын нәрсәгә бәйләдегез дип фараз кылып була? Блогерлар күп бит инде хәзер, ул ничектер модада. Мин үзем турында үзем әзрәк алып барырга тырышам, әмма минем табигатым бераз кирешә. Чөнки безнең мәсәлән яшьлектә димсең, безнең тәрбиядә андый ачылып китү салынмаган бит. Бөтенесен дә күрсәтү андый килешмәй. Менә хәзер заман бөтенләй башка тенденциялар заманда бит. Шуңа күрә мин үземчә эштән бераз үз-үземне үгетли шайтып алып барам. Моны төшерергә кирәк. Барыбер Instagram ул бит инде информация чыганагы. Халык безнең турында белә шушы Instagram аркылы. Хәзер инде күп очракта без сезне Instagramнан карыйбыз диләр. Элек мәсәлән радиодан, телевизордан карыйбыз дип әйтәләр. Хәзер күбрәк Instagramнан без сезне күзәтәбез дип әйтәләр. Шундый сүзләр дә керә хәзер халыктан. Шуңа күрә безнең профессия өчен кирәк дип саныйм идем Instagram алып баруны. Үз-үзеңне популярлаштыру өчен, җырларыңны тамашачыларга җиткерү өчен. Анда бит инде сезнең иҗатыгызны сөюче тамашачылар бар. Шул рәттән җыр гына күрсәтеп тә булмый, әзрәк тормышны да күрсәтергә кирәк. Менә шуңа күрә мин иренем, әзрәк үземнең тормышымны күрсәтергә, шушы барьерлар аркылы үтә. Килешәм. Алинә, син оста хуҗабикә, ниләр генә әзерләмисең. Өстәвенә җәен җиләк җыеп тасатасың икән. Менә бәйрәм өстәлендә кунакларга ниләр белән шаккаттырып була кунакларны? Ой, Зөлфия, әле бу менә сүгеп аттылар мине Instagramда. Нигә пирожлар заказывать итәсең, үзең пешермисең дип. Югыйсә үзең шундый хуҗабикә. Менә пирожларны кайберләрен үзең авыр бит аны пешерергә заказ биргән идем инде. Булай мин пешерергә яратам. Бәлешләр, пишмаклар, күзикмәкләр, тәмле, сладкий берләрдә, баллай берләрдә яратам. Җиләк җыерга быел җәй көне шундый истәлекле җәй булды минем быел. Шундый кадерле җәй булды дип әйтер идем, беләсеңме? Минем авылда шунхат озак бер кашында торганым юк иде. Гел я сабан туй, я туйлар, я юбилейлар кайда булса китәсең. Быел җәйдә шундый озак авылда торылды, әйме? Аеруча кадерле ел булгандыр. Хәтта без Мары урманнарына хәтта барып җиттек быел җәй көне. Шундый истәлекле әни дә барды. Әни әйтәм, әйдә барабыз, кашын әле Мары урманнарын күрәсең. Кара җиләкләр җыеп кайттык, күп иттереп, бөтенебезгә җитте инде ул әле. Күршеләр дә алды шунда, авылдашлар да алды. Шундый истәлекле җәй булды быел. Аннарысын кабачковый икралар, әллә нәрсә ясарга өйрәндем мин быел. Дөресен генә әйткәндә, тузларга да өйрәндем. Әнигез өйрәтте булып чыга. Әни бергәләп инде шунда. Мин бик алай теге кызыксынмыйдыр иманда әйбер белән. Быел авылда торгаштым, нәрсә генә эшләмәдек без быел. Яшешләрдә үстердек, аларны тузладык, ясадык, пешердек. Мәш биттек быел җәй көне. Балалар белән дә эшлисең дип беләбез. Нәкъ менә балалар өчен бәйрәмнәр оештырасыз, шулай бит? Менә балалар белән эшләү ничек ул? Алар нинди хисләр кичерәләр? Күзләрендә очкынлы карашлар буламы аларның? Мин карантин булды бит инде әйме. Мәйтәм эшкә без бит инде җырлыйбыз, концертлар алайда. Сентябрьдә эшкә кирдем. Бәйрәм оештыру түгел, бәйрәм оештыру булып чыга инде. Вокал да укытам һәм балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып та эшлим. Бәйрәмнәр оештырып булып чыга инде. Балалар, беләсезме, шундый иң чиста, иң самими кешеләр бит инде алар. Аларны яратсам, алар бөтенесе дә синең янга җигереп килеп кенә торалар. Нәрсә әйтәсең, шуны эшлиләр. Авызыңа гына карап торалар менә балалар. Әгәр дә алар белән теге кышкырмый нитми, дус булып яшәргә кирәк дип уйлыйм мин. Аларны көчләп өйрәтергә түгел, кызыксындырып өйрәтергә. Без менә нәрсә генә эшләп бетермәдек инде, алар минем театрда уйныйлар, шунда җырлыйлар, дагы төрле җырлар өйрәнәбез без алар белән. Бик кызыклы. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә мин үзем элек белмибез бит инде садик тормышын. Хәзер мин эштән карап беләм ул садик тормышын. Элек мин мәсәлән Нариманны садикка
утренник алдынан гына җибәрәсең бит инде. Кай вакыт җитмисең дә утренникка барып җибәрә әни кешеләр. Менә хәзер мин белдем инде баланы утренник алдынан гына җибәрергә ярамый икән. Ул йөрергә тиеш, биюләрен өйрәнергә тиеш, җырларын өйрәнергә тиеш. Нинди кызыклы мәгълүмат булды әле бу. Шуңа күрә менә әниләргә әйтәм, балаларыгызны садикка йөртегез, алар утренникка йөрсеннәр һәрберсе дәген, өйрәнсеннәр, ул барысы да файдалы. Алар яңа әйбергә өйрәнәләр. Риза, менә Зөфия шул сиңа. Рәхмәт Алина, менә шундый бәйрәм кәефе алып килгәнегез өчен. Рәхмәт Зөфия, үзегезгә чакырганыгызга рәхмәт. Рәхмәт. Хәйрле кичләр. Avılıma kayttım, uyatırga tağım, bala şağım yeşillik hislerim, hislerime düştün keybilem birge, metruşkeli şeyler işkenim, hislerime düştün keybilem birge, metruşkeli şeyler işkenim. Göz aldımdan öttü yılgır balaşağım, böyle bizinin yaktı ellerim. Eniyim yasan sütlü şeylerini de tatadım kukabat demlerim. Eniyim yasan sütlü şeylerini de tatadım kukabat demlerim. Sağınğanın iken tuğan avılımını, nişik düzgen yürek bişara. Bəxit izlep gittim tuğan negizimden, sağınularıma yok şara. Bəxit izlep gittim tuğan negizimden, sağınularıma yok şara. Sağınularıma yok şara. Киләсе хат иң кадерле кеше әни хөрмәтенә атап язылган. Әни диюгә җылылык, ышаныч туа җанда. 1 май көнне Чүпрәле районы Каракитә авылында туып, хәзерге вакытта Казан шәһәренең Залесный бистәсендә гомер итүче әниебез Камалова Дания Шәкүр кызының 75 яшьлек юбилее. Бүген безнең өчен яшәү үлгесе, тормыш маягы булган иң газиз кешебез, сөекле әниебезнең туган көне. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә. Безне дә үзе кебек итәгатьле, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә дә ул безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын сүндермичә саклаучы иң изге, иң кадерле илаһи зат. Кадерле без,
Бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Безнең күңел җылыбызны тоеп, игелегебезгә куанып, озын-озак яшә. Картлыгың тынычлыкта һәм муллыкта узсын. Яшәү рәхәт, Ходай ташламасын, тигез генә аксын елларың, балаларың булсын бәхетлеләр, исән булсын улың кызларың. Артык байлык сиңа кирәк түгел, сау сәламәт булсаң, шул җитә. Байлыкларны төяп китми беркемдә, ничек килсә, шулай ул китә. Иң изге теләкләр белән кызың Дамира, Луиза, Рәдис, Румия, Айдар, Алсу, Сәид, Данил, Ләйсән, 8 оныгың һәм 3 оныкчыгың диелгән әлеге тәбрикләүдә. Хөрмәтле Дания Шәкүр кызы, туган көнегезгә бүләк булсын чираттагы җыр. Кояш кебек нурлы ниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни,
Йөрәккә якын кешеләрдән ягымлы сүзләр ишетү, якыннарыбызның ихтирамын тою алыштыргысыз кадерле бүләк. Сез дә якыннарыгызны, туганнарыгызны туган көннәре шатлыклы вакыйгалары белән котлап, Мәйдан телеканалына хатлар җибәрә аласыз. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Ә без түгәрәк бәхет тапшыруның барлык иҗат төркеме белән чын күңелдән сезнең якыннарыгызны сөендерәчәкбез. Бу атнада туган көннәрен билгеләп үткән тамашачыларыбызны ихлас йөрәктән тәбриклибез. Күңелләрне эретердәй куанычлы хәбәрләр көтсен барчагызны да. Сау булыгыз!